Лилия Янбарисованы 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән якыннары, Хабышевлар гаиләсе, апасы Зәйтүнә, Наил, Галия, Расимә, Динара, Ринат һәм Сәлимә дә котлап, иң җылы теләкләрен җиткерергә булганнар. Булса да була инде ул бу дөньяны яктыртыр өчен килгән кеше. Гаиләбезнең йолдызы, гүзәл чәчкәсе, бер туган кардәшемнең олы юанышы, кавымыбыз горурлыгы, Лилиябез барлыгына без бик шат. Якыныбыз, кадерлебез. Туган көнеңдә без дә читтә калып кытламыйча булдыра алмыйбыз. Чөнки син безне бу тормышта туры юлга күндереп, гел яхшы юл күрсәтеп яшәүчебез. Лилиябезнең бер ягы бар, ул артык гадел. Шуңа күрә турыдан-туры ни уйлый шуны сөйли дигән кебек. Моның өчен без аны аеруча яратабыз. Тормыш иптәше белән бергә балаларыгызның матур гына үстереп, аларның бәхетенә куанып, һәрбер казанышларына шатланып яшәгез. Алтын куллы, татлы телле, йомшак җанлы кешебез. Сине туган көнең белән тәбрикләргә килдек без. Теләкләрем бик күп булыр. Тыңлап кына ал әле. Гомер буе тик бәхетле булып кына кал әле. Тормыштагы киртәләрне җиңел итеп үтәсең. Әгәр якыннарың артта калса, тыныч кына көтәсең. Ашыкмыйча бу тормышта гомерне кичерәсең. Әйтерсең дә алдан ук син ни булырны беләсең. Гаиләгезгә сыкланырлык, балалар күз тимәсен. Сезнең өегез янына кайгы хәсрәт килмәсен. Бәхетләрдән башка сиңа уңышын телигәле, бизәр өчен бәйрәмеңне матур җыр биригәле. Кадерле Лилия, без дә бар теләкләргә кушылып, сезне матур бәйрәмегез белән котлыйбыз һәм музыкаль күчтәнәч тыңларга көтеп калабыз. Койшакларда зурланабыз үзебез дә бушка. Сәгатьләр бердә туктамыйча, гел суга ул бердә уйламыйча. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Яшәү матур яшәүләре бәхет, безгә бирелгән бу гомерләрдә. Белеп кенә яшик кадерләрен, кунак кына бит без бу җирдә. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым бу дөньяны бүләк итәр идем, ал чәчәкләрне сезгә бирер идем. Бәхет теләп, сезгә мин җырлармын, шатлык теләп. Минем бар җырларым